класска мен беренче тапкыр килүм. Колфакны тегерге менин күптәнге хыялым иде. Мен өйдә үзем тегип карый идем, но үзем бит килеп чыкмай иде. Менә бүген килдем, күрдем, кайсылай кисергә, кайсылай тегергә. Рәхмәт зур итеп Вадига Насировнага. Һәм дә инде шушындый мастер-класслар күбрәк булса, бик тә шәп булыр иде. Алдагы вакытларда охота было бы инде хатын-кызларның изүен өйрәнергә, ул япкычларны ничек иттереп кисеп, ничек иттереп чигергә өйрәнсәк, тагын да яхшырак булыр иде. Монда килгәнемә бик шатмын. Калфак тегергә үз кулым белән тигеп киергә бик шатмын. Менә күбрәк шатландыра бала-чагаларны килеп, менә кызларыбыз килеп шушында калфак тегергә өйрәнгәннәре. Рәхмәт сезгә. Татар хатын-кызларына, татар ханымнарына, туташларына калфак киеп йөрү үзе бер горурлык. Ә инде үзе өйрәнеп, тегеп, чигеп кия белү ике тапкыр горурлык дип әйтәсем килә. Калфак чигүнең һәм тегүнең бик күп ысулларына өйрәтте бүген безнең мастерыбыз Вадига Насир кызы Харасова. Һәм инде аның уңышларына яңадан үрләргә, яңадан уңышларга ирешсен дип һәм инде аңа бетмәс, төкәнмәс сәламәтлек теләп каласы килә. Зур рәхмәт. Калфаклы ханымнар һәм туташлардан кайнар сәлам!